Хәзер сезнең игътибарга радио фондыннан язучы Атлер Тимергалинның балалар өчен Рашад эффекты дигән әсәре буенча эшләнгән радиопостановка тәкъдим итәбез. Инсценировка авторы Җәүдәт Дарзаман, радиорежиссеры Госман Әхмәтҗан. Әсәр радио фондына 1987 елда язып алынган. Рольләрне Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театр артистлары башкара. Рашад, Фирая Акбарова. Беренче малай Мәсгүдә Хәйруллина. Икенче малай Найла Гәрәева. Өченче малай Аграфина Васильева. Комиссия рәисе Әсәр Шакир. Академик Швид Шәүкәт Биктимер. Юлаучы Әнвар Гыбайдуллин. Әхмәт Юныс Сафиуллин. Городовой Нариман Гарифуллин. Зур Кырсак Наил Әюб. Күн кепка Әсгать Хисмәт. Алып баручы ролендә Флора Хамитова. Академик Швид бу көнне бөтен гомере буена көтте дисәк тә хата булмас. Чөнки бүген ул уйлап тапкан нейтрино тузагын сынап караячаклар. Полигон урынын узак сайласалар да, ныклы бер карарга килгәч, төрле аппаратларны, кирәкле җайланмаларны бер төн эчендә урнаштырып та куйдылар. Академик монтажчылар эшеннән канагать иде. Кабул итү комиссиясе вәкиленең генә чырае һаман караңгы. Аның ни уйлаганын да белмәссең. Һәр нәрсәдән гаеп, һәр нәрсәдән кимчелек табарга тырыша вәкил. Безнең сынау полигоны менә шушы инде. Һәр яктан да киртәләп бетермәгәнсез икән. Тыныч җир бит. Шәһәрдән читтә. Элекке кирпич заводы казыган шыкыр-шакырлар карьер. Кыйманы эш яклап тотып чыктык. Шыкырлар янына 5 минуттан постлар урнаштырылачак. Моны алданрак эшләгәндә дә ярар иде. Димәк, хөрмәтле Швид, ясалма нейтриноны сез шушында тотмакчы буласыз. Бер яки ике нейтрино. Бер яки ике. Тагын билгеле түгелмени? Хәтта электрон белән позитрон чырашканда да ничә фотон туасын алдан әйтеп булмый. Ә монда гадәти физик процесс кына түгел, вакыт урын сикереше дә көтелә. Кыскасы, нәтиҗәләр анык түгел. Нәтиҗә анык булса, фәнни тәҗрибәнең кирәге дә калмас иде иптәш. Бәхәсләшмим, ләкин дачалар артык якын. Тәҗрибә кырына кеше кара кермәгәйме дип. Зарар юк, бар да хисапланган. Дача белән безнең ара 4 чакрым. Аппаратның тәэсир радиусы 500 метр. Тайтылыш 10 метрдан да артмый. Сез ул нейтриноны ничек тотмакчы буласыз? Ул иҗмах кеше кебек күзгә күренмәс нәрсә диләр түгелме? Менә бу 10 метрлы цилиндрга 3 хлорлы этиле тутырылган. Цилиндр бөтерелмә магнит кырында тора. Тирбәнү ешлыгы дөрес сайланган булса, сез әйткән иҗмах кеше, ягъни нейтрино, шушында килеп кабарга тиеш. Мине иң соңгы нәтиҗә кызыксындыра, академик. Вакыт урын сикереше дигәннән ни аңларга? Шаяртмак зәл туганкай. Сез моны үзегез дә бик яхшы аңлыйсыз. Шулай да сәбәп нәтиҗә чылбырының өзелүе ихтимал. Ягъни нәтиҗә сайысканны күрәсезме? Менә мин бер таш алып шул сайысканга аттым ди. Ләкин
Tosh barib җиткәнче үк сәйескан егылып китсә ни диярсез? Я шуннан. Таш килеп тигәнче үк, ләкин таш тиюдән егылып китсә? Ягъни, бу очракта без бүгенге көннән алдагы көнгә күчкән булып чыгабыз. Аңлыйсызмы? Аппарат үткән заманга кайтырга да мөмкинлек бирә. Алайса, ныгытмага кирик та суперфазотронны эшләтә башлыйк. Кайсы заманга барып чыкканны шунда күз күрер. Әйдәгез. Бу вакытта тәҗрибә кырыннан ерак түгел тирән чокырларның берсендә дачалардан килгән малайлар кызып-кызып качышлы уйныйлар иде. Монда инде шундый итеп качарга була, елап эзләсәң дә таба алмыйсың. Болайында бик буласың дигән. Шунда итеп качабыз. Күз генә түгел, җип бергәннең үзе булсаң да әллә кая бара алмас. Узган юлы көрәк белән чакыр катып кара башкар идегез. Алай да тиз таптым үзегезне. Зәңгәрсә дә калмаган булса, үлгәндә дә таба алмый идек инде аны. Көрәк кенә харап итте, иеме малайлар? Яра килеште. Бүген Рашат сораучы була. Эзләтеп шуны бер интектерик. Адам кычкырган күкенең башы ярылмагае. Әйдәгез, качыгыз тиздерә. Бер йыр малай шалай дәррәү кузгалып чауып китте. Әлбәттә алар шунда ук кире борылып икенче якка юл тоттылар. 10 минутлар вакыт узганнан соң ул ярдан үрмәләп менде. Муенына аскан биноклен фотоаппаратын җайларак куйды да, йөзенә магрур магикан төсе чыгарып, тирә-юньне бинокль аша күзәтә башлады. Кичәгенә юк иде бит әле бу ялтыравыклы цилиндр. Тирәли ошаяклы ниндидер аппаратлар төзелгән. Яннарында кешеләр дә бар. Метеорологлар микәнни? Бөркет күз малайларны эзлисе барын исенә төшереп, әкрен генә алга атлады. Һәм алдында кинәт ачылган күренештән бер авык өнсез торды. Kulaklık edip bunda. Dikkat yerleşik kurulunda koyu şatırmazlık. Ferit! Niyaz! Siz kayda! Münakabat! Әлләсен баягы абыйлар кино төшерүчеләр булып, урман дигәне декорация кеберәк бер нәрсә генә микән? Малайның бу уйлары тиз юкка чыкты. Урман шын иде.
Җитез аяклары Рашатны урман юлы буенча алып килде. Сәерлеккә килгәндә, юлы да урманнан кайтыш түгел икән. Машина эзе күренми, тимер бөгәҗәле арба тәгәрмәчләре казыган ике тирән буразна ярылып ята. Буразна уртасында дага. Малай даганы кулына алды. Күпмедер атлагач, арттан тәгәрмәч шыгырдавы, ат пышкырган тавыш ишетелде. Йөк тиягән арбалар килә иде. Рашат як-ягына карап алды да, арттагы арбага менеп утырды. Агачлар сирәгәйде, каршыда шәһәр күренде. Казан. Әнә, Сөембикә манарасы. Бирдәрәк планетарий. Элекке Петр һәм Павел ширкәве. Тау башында Ак университет бинасы. Опера театры кайда? Күп катлы йортлар, тораклар кайда? Соң, берсе дә юк ичала. Ничә ширкәү? Алтынга манган тәреләр күпме? Очларына ай куелган берничә мәчет манарасы да бар икән. Hayda. Allah'a şükür, kilip de jitemiz. Arpalarımızı satsak, vakti alırlık bulsa da biraz akça yönetirdik. Tukta barsuk. Sen koyan kili var bakamını oturdun sana. Min adaştım. Hayda otur, indi olay bulgaçtın. Sabis. Tik yılamağına. Min yılamayım abay. Күзгә шук кергән иде. Сез абзыкай каян киләсез соң? Ерактан без балакай, ерактан. Теләше ягыннан. Сара заводына арпа китерәбез. Сезнең колхозда машиналар юкмы ни? Безнең колхозларыбызда машиналарыбыз да юк барчук. Нәрсәгә ул машина? Уенчык. Дөрес, Алпавыт утарында ашлык сугу машинасы күргәнем бар. Умарагына. Әмма аның үзен карап торырга бер галим кеше кирәк. Ә бездә грамота дигәндәй сай, дөресен генә әйткәндә бик сай. Юк бездә грамота, юк. Әйдә, башыңны күтәр бакай. Салатов салам ашап тәлпрәгән дип авыз җырмасыннар әле калада. Әйдә. Шәһәргә килеп керделәр. Зуррак авыл урамына охшаган бер җир. Рашат арбадан ничек очып төшкәнендә, кысрык урам буйлатып кая таба һәм нигә дип йөгергәнендә аңлата алмас иде. Ниндидер сәер кешеләр, кәләпүшләр, сакаллар, дегет белән майланган күнитекләр, киң чуар итәкләр, арбалар, балык исе. Рашат юан бер багана каршына килеп туктады. Анда төрле игъланнар ябыштырылган иде. Игъланнарның байтагы гарәп хәрефләре белән язылган. Аларын малай әлбәттә танымады. Хәер, русчалары да байтак кына икән. Тиз көннәрдә Панаев бакчасының ачык эстрадасында мәшһүр цирк батырлары, татар көрәшчесе Пәһләван Карахмәттә катнаша. Бүген 1911 сананың 25 июль кичендә Алафузов әфәнде театры бинасында, бүген 1911 ел
Менә кайсы елларга китереп чыгарган икән минем баягы арба юлы. Ә монысы кем булыр тагын? Эй! Сен нинди малай, кая? Казаннан? Сарищиннан түгеллегеңне булай да беләм. Кайсы урамнан дип сорыйм мин синнән. Шушы тирәдән. Ә сез үзегез кем буласыз соң, абый? Ох, эт ялаган малай, Әле син городовой кадәр городовойны танымаган булып маташасыңмы? Танымасаң тиз танытырмын сиңа. Мин ни, булай гына. Күрсәтермен мин сиңа. Хәзер атакайга әйтеп тапшырыйм да колагыңны бордырыйм әле. Ой-ой, тәрбиясез, Үзе аксият баласы, үзе урамда кара халык арасында урала. Мин бит ни, белмәдем. Марс хәзерлегеңә. Күп йөрсәң биноклеңә төлке майы сәртергә дә туа алмаслар. Рашат тизрәк таю ягын карады. Ул шуны ачык аңлады. Бу һич тә төш түгел. Ниндидер гаҗәп сәбәпләр аны күп елларга артка илтеп ташлаган. Ул хәзер патша Россиясендә, иске Казанда. Чоры, еллары нинди бит әле? Беренче революция канга батырылган еллар. Күпләгән революционерлар бик астында, тоткынлыкта, сөргендә. Лена эшчеләрне аткан еллар бит бу. Ух, йырткычлар. Малай башын салындырып үз якларына яңа бистәгә таба атлады. Постоялый двор. Кырып чәй эчеп чыксаң бик шәп булыр иде. Бу заман акчасын каян аласың? Кыяларыннан су булса да эчим ичмасам. Малай чиләкне аударып, тешләрне камаштыра торган салкын су эчте. Шул чакны аның иңенә кемдер кулын салды. Рашат сискәнеп китте. Чак кына тынчыкмыйча калды. Борылып караса, түп-түгәрәк йөзле, калку кырсаклы бер кеше. Май басканга күзләре йомылып беткән, өстенә җилән шикелле нәрсә киеп, биленә күн пута ураган. Абау, бигрәк кыяфәтсез. Хуҗамадар микән ни? Кем малай син? Мин ни? Криндише азиат пантелейне кытыгылдырсың бит. Шуңарак тарткансың. Юк. Ярар. Үйдән чыгып тайдым диген инде алайса. Сукбайлыкта йөрергә исәп, Зимагурлыкта диген, Юк. Әрсә, юк. Беләм мин сез малаяктаклары. Атыңны сорап тормыйм инде, барыбер турысын әйтмәссең. Йотлыккансың, шок малай. Әкесәдә җилләр уйный диген, Нишләп уйнасын? Уйнамый. Бүре баласы кебек карама. Тыныч бул җегет, ашыйсың да киләдер әле. Ул ягын рәтләрбез, оештырырбыз анысын. Менә бу нәмәстәкәйләреңне тотып карыйк әле. Затлы нәрсәләрме? Нәрсәләр соң бу? Бинокль белән фотоаппарат. Германныкымы? Сатасыңмы? Диәре күпме? Юк, сатладырган нәрсәләр түгел булар. Алай икән. Мин бит егеткәем алда юлда өчен түгел, тәк кенә сорауым. Сатма, конечно, сатма. Миңа бу тимерләрнең тишек бер тиенгә дә хаҗаты юк. Үземне күземә бик җитә. Монда Аллага шөкер барысы да үземнеке. Инде әгәр дә мәгәр ашыйсың килсә, пожалуйста. Михаил дәдәң аннан гына белмәс. Ахмет! Бер 5 криндел алып чыгалы. 3нче көндә җептән булсын. Хәзер хуҗа. Мә. О. Монсы шалкан белән күмәч, кунакка булыр. Ох, син
Байыдыңмы ни, күшік? Неге дейт сол қадар алып шықтың аны? Ана, гриндерлеріңізді жерден шөплеңіз. Шалқанда бик жеткен сізмен кебек шала байларға. Мен кеттім. Ишетсін құлағым. Ишек алдымнан шығып жүрмәгіз. Қапқағыз беклеген болсын. Сен қорықма. Ал. Мен бүтінісін тәрізден көзетіп тұрдым. Михаил дәдейге шана көрмә. Алып сатару. Урланған әйбірлерні юқ қына бәйге алады, он бәйге сата. Көйтәлі. Кіші қақын емарғығына тұра. Ол қымарының байтақ қына әтліклерін білем мен. Шынлықта менен біраз шөрлейді. Рахмет. Зорыз. Ашаша тартынма. Ашыққанда қыры келішті тәмлі. Тәмін білмешә генә ашаса да, күмәш ұзаққа бармады. Рашат шалқанға қарап тұрды да, анысын кісәсенә салып қойды. Сен қой урамнан соң? Якын тирәдән түгел. Бу тирәне беләм мин. Берәр ушитил малайым әллә. Юк, Ахмет. Минем әти төзүче инженер. Син мөселман түгелдер бит? Әллә татармы? Каян белдең? Ахмет дидең ич. Руслар мені Ахмет дип дәшәләр. Мин чыннан да татар малае, Ахмет. Урысчаны су кебек ичәсең үзең. Гимназист мазардыр инде. Шулай да шанып бетәсе килми. Чын! Менә пионер сүзе бирәм. Нәрсә дисең? Пионер? Гимназист дигәч тә ул кадәр үк кыланма инде. Әллә нинди кеше аңламый торган сүзләр сөйлисең. Ачуланма инде, Ахмет. Истән чыгарганмын. Ярар. Менә мин ятим бала, беркем дә юк. Син? Минем әтием дә, әнием дә бар, бабам да исән. Ләкин алар бик еракта. Исемем Рашат. Син безнең каланыкы түгелмени? Мин дә Казанныкы. Тик мин икенче Казанныкы. Булмаганны. Казан бөтен Россиягә берәү генә ул. Әйтергәме? Юкмы? Киләчәк заманнан дисәм, барыбер ышанмас. Безнең Казан зуррак, матуррак, Ахмет. Әкият сөйлисең син, Рашат. Надан малай дигәч тә син теге. Мин укый яза беләм. Русчаны да укыштырдым. Минем үземнең җография китабым бар. Ялт-йолт журналының былтыргы саннары. Безнең Казанда бу тирәләрдә 15 катлы йортлар. Менә шушы урамнан троллейбуслар, электробуслар йөри. Каршы якта бик зур мәктәп. Менә тегендә елга порты. Иделдә канатлы метеорлар, очып барган шикелле, суга тияр-тимәс йөзеп йөри. Пароходлар юк. Аларны теплоходлар алыштырды. Атамаходлар да бар инде хәзер беләсең килсә. Син туган хыялланмыйсыңдыр бит. Киләчәктә Казан шундый булачак. Ул шундый. Киләчәктә. Ансы булыр да. Менә Хөсәйн абый да әйтә. Ни ди? Без яңа матур тормыш корырбыз ди. Кигезлек, туганлык, хөррият, муллы. Кем ул? Хөсәйн Ямашев мәле? Әхмәт ялт итеп Рашатка карады. Артыгын әйтеп ташладым бугай дип уйлады ул. Моны Рашат эчке бер куану белән сизеп алды. Ләкин үзара якынлык җепләрен эзәргә ярамый иде. Минем бабайда революционер булган. Патшаны тәхеттән бәреп төшергәннәр алар. Петроградта кышкы сарайны алганнар. Керенскийны куганнар. Керенский хатыннар күлмәген киеп чыгып качкан. Петроград хәзер Ленинград инде. Сез аны Петербург дип йөртәсез. Аннары бабай авылда колхоз оештырып йөргән, кулаклар белән көрәшкән. Хәер, син колхозны белмисеңдер инде. Күмәк хуҗалык ул. Ленин хакында ишеткәнең бармы? Бу исемне кычкырып әйтергә ярамый. Башын зинданда чиртерләр. Әнә, Михаил да кайткан, шипи күзләрен терәп тора, бәйләнер. Туктале, Әхмәт. Мин сине тагын кайчан күрермен соң? Миңгә шушында бер яр китми. Әгәр бик күрәсең килсә, бер сүземне үтә. Буламы?
Була, нинди сөзсің ол? Тыңлап тұр, әйбәтләп тыңла. Безнең урам буйлатып, ком асты чатына кадәр төш. Шунда бер сәрби куагы үсеп утырганын күрсең. Бәләкәй генә бер ботагын сындырып ал да, ком асты урамының аргы башына җиткәнче ашыкмыйча гына бар. Як-яңа караңгылама. Ботак сол кулыңда булсын, аңладыңмы? Аңладым, сол кулга тотасы. Аргы баштан кире барал. Ботакны уң кулыңа тотасың. Чатка хәтле шулай кай. Аңлашылды. Ник икәнен генә төшенмим. Ансын син сорама, мин әйтмим, Раша. 7 кат үлчә, 1 кат кис, шундый эш бу. Булдыра алырсыңмы? Ник булдырмаска? Достар өчен булганда эшлибез аны. Мин сине капка төбендә каршы алырмын. Ярый, мин киттем алайса. Хәерле юл. Рашат ник икәнен төшенмим дисә дә, аның күңелендә бер уй оешкан иде инде. Ул кеше капканы ачып урамга чыкты, сулга борылды һәм эшлекле кыяфәт белән атлап чатка юл тотты. Бу тирәне шәһәр дип әйтерлек тә түгел. Монда күбесенчә 1 катлы йортлар, ара-тирә генә 2 катлылар очрый. Мискин генә бер мәчет яныннан узып бераз атлагач, Рашат Әхмәт әйткән чатка килеп җитте. Урам беткәч, Рашат кире борылды. Чатка җитәрәк, Рашатны күн фуражка кигән бер абый куып узды. Рәхмәтенекәш, бу игелекне гомерен онытмагыз. Рашат үзе дә уңга борылып, элек килгән кибетле урам буенча китте. Инде күн фуражка 1-2 генә ялтырап күренде дә юкка чыкты. Ул абый берәр капкадан кердеме, әллә урамның икенче ягына чыктымы, буларын Рашат абайламады. Әхмәт аны постоялый дворның капка төбендәге эскәмиядә көтеп утыра иде. Егет икәнсең, Раша. Инде чыбыгыңны ташырсың да була. Рәхмәт малай. Бүген 2нче кат рәхмәт ишетәм инде. Рәхмәт, 1000 кат ишетсәң дә сыя ул. Сыя, Әхмәт, син хаклы. Зурлар шарак әйттең әйтүен. Әмма болай дип әйтергә синең тулы хакың бар. Үзеңнең хәлләр ничексең? Әгәр еңә кайтыр исәбең булмаса, баш төрле кунып чыгарлык кына җир табарбыз. Тик барбер край тибеп йөри алмассың туган. Эшләргә туры килер. Эт тибенгесендә йөргәндә дә яманы юк, бузылырсың. Эшләвен эшли алам мин. Электрны яхшы беләм, фотограф та була алам. Китсәнә. Бу синең шундый нәрсәмени? Фотоаппарат. Кара син аны. Нинди бәләкәч. Минем дә батан бакчасында рәсемгә төшкәнем бар. Ну, фотоаппаратлар дигәннәре сондык кадәрлек булмаса да, чемоданында ким түгел инде. Әллә тагын фотога төшәсең киләме? Син шуны әйтәсеңме? Әллә юри генәме? Юкла инде, нишләп юри булсын? Минем аппарат ише нәрсә дөньясында юк. Американнарда дамы? Каян килсен? Ул бичараларда шул чемодан кадәр аппаратта шиләнәләр. Әйдә, дигәнче төшерәм дә алам. Әйдәсең, тик кая утырырга икәнен генә әйт. Эскәмиядә килештә, баскан килештә төшерермен. Минем 25 кадр бар әле. Я, башладык. Башта утырып, яме. Менә шулай. Инде офыкка карап, я. Менә шулай. Баскан килештә 1 кадр төшерик. Менә булды да. Бетте дә мени? Соң әйтәм ич, минем аппарат шундый ул. Качкысы кайчан була? Тик акчаны гына күп сорамый, әме? Акчасы кирәкми. Карточкасын. Кайчан? Шушы көннәрдә. Университетка барырга туры килә. Беләсеңме? Сатуда миңа кирәкле нәрсәләр юк. Әле уйлап тапмаганнар. Алай икән. Хак сүз әйтәм, Әхмәт. Андый-мондый көтелмәгән хәл килеп чыкмаса, менә һич шиксез эшләп бирермен. Тарихи урындарында төшергә исәп әле минем. Нинди андый-мондый хәл тагы? Син бит миңа ышанмадың, Әхмәт. Мин чыннан да 1980 еллардан пионер, әтием коммунист. Соң ничек кенә ышандырым икән соң сине? Фотоаппаратта юлны күрсәткән штамп та юк ичмасам. Менә күр, значок. Чыннан да 1957, 1980 дип язылган. Бу рәсемнәр нәрсәне аңлата? Галәм киңлегенә чыккан космик кораблар бу. Кешене галәм киңлегенә алып чыккан кораблар.
тын иде. Каршыда ташландык буш җир җайрап ята. Уң кул якта шәһәр. Яңа Казанның мәһабәт биналары агарып күренә. Еракта түгел югары вольтлы электр линиясе үтә. Болытсыз күк йөзен реактив самолет изе кап урталай ярган. Рашат күзләрен чылт-чылт йомып, үз дөньясыннан үзе куркып дигәндәй бер адым кире чигенде. Ул әле генә ярдан үрмәләп менгән иде түгелме? Юк, ул әле генә иске Казанда, вакыт исәбе белән 1911 елда иде. Хәлгә юлттым бит мин. Менә шушында. Юк, тегеннәнрәк менгәнмен икән. Әнә шул түңгәккә басуым булды. Бөтен дөнья үзгәрде дә куйды. Истә дә уйда да югында әллә нинди урман арасына килеп чыктым. 1911 елга. Ничек кайтканымны белмим, егетләр. Бөтенесе шундый кисәк булды. Юксы үз саташам бу. Шытра. Үткәндә кире кайту юк. Ай, уенны гына әрәм итте. Орай малайлар, безне чакыралар бугай. Әйдә. Исәнмесез, баһадирлар? Исәнмесез абый. Исәнмесез абый. Үзәрлек. Сез биредә күптәнме, дуслар? Иртәдән бирле. Шулай уҡмы ни? Сез монда киртә аша ничек кердегез соң? Без киртә аркылы түгел. Без чыпкылар булып теге яктан. Анда җәйге дашлар бар, без шуннан. Ятам дип уйныйбыз инде. Сез берәр төрле сәйер күренеш. Әйтегез әле, сезгә берәр нәрсә гаҗәп тойылмадымы? Безгә юк. Менә Рашат кына төш күргән. Шулаймы ни? Син ни күрдең соң, Рашат? 70 ел элекке Казанны күрдем. Урамнарында йөрдем. Тик моңа кем генә шалыр икән соң? Ого! 70 ел элек. 70 ел элек йөреп кайттым дисең инде. Менә шул. Кыйманы дүрт якканда тора кирәк дип әйтмәдемме мин сезгә? Гафу итегез, вәкил иптәш, бәхәсләшеп торачак түгел. Балаларны хәзер үк машинага, кичекмәстән медицина тикшерү аша үткәрегез. Әйе, цилиндрны мин үзем күзәтермен. Алып кайтырга җиңел машина җибәрәсез. Рашат, син ярдан үрмәләп менеп баскан урыныңа кайтып төштеңме? Юк, 4-5 адым читкәрәк шәһәргә табара. Сәяхәтнең кимендә 4-5 километрга сузылган искә алсак, стереокслыш коэффициенты 2000-га тигез булып чыга. Цилиндрдан ярты километр радиуслы түгәрәк майданда бөтен нәрсә 2000 тапкыр кечерәеп торган. Вакыт ягы ничек? 70 елга чигенеш. Гафу итегез. Мин монда һәм тегендә
Күпме вакыт узган димәкче идем. Төгәл мәгълүматлар җитешми җитешүен. Ләкин малайлар 5 минут чамасы качып ятканлыкларын әйттеләр. Рашат исә 4 сәгатьләп сәяхәт иткән. Шулай булгач, вакыт сузылышы 50 мәртәбә арткан дигән сүз. Бер нейтрино тәсирендә. Бер ясалма нейтрино. Әгәр дә 2 нейтрино хасил булса, эффект 2-ның квадратына 4 тапкыр көчлерәк булыр иде. Фотопленкаларны эшкәрттегезме әле? Эшкәрттегез. Әмма кызганычка каршы пленка якты күргән. Кап-кара. Син аппаратны кырганда ялгыш җибәрмәгән идеңме, Рашат? Фоторәсемнәр өчен призлар алганым барла минем. Пленкага, димәк, вакыт заман сикереш тәэсир иткән. Бер юлы 2, кире һәм уңай күчеш тәэсир иткән. Кызганыч. Кызганыч булмый. Мин бит Әхмәткә ант иткәндәй вәгъдә биргән идем. Исән булса, 85 яшьлек карт булып йөридер инде. Әхмәт бабай, кызы гайрәтле. Төгәл дибез. Кирәге чыкса, Рашат безгә тагы килер. Шулай бит, егетем. Революционерларның яшерен оешмасына син мөһим хәбәр иткән булырга тиеш. Димәк, ул көрәшләрдә синең дә өлешең бар дигән сүз. Юк. Төгәлләгәнче тагын бер нәрсә ачыклыйк. Рашат, син шалканны кая куйдың? Теге Әхмәт биргәнме? Әйе. Әхмәт биргән шалканны. Аны тотырам икән. Менә ул шалбар кесәсендә генә. Әле бер иске дага да бар. 70 яшьлек шалкан. Мәгез академик, сез дә карагыз. Матур шалкан. Тәмледер. Малай чакларда мин үзем дә бу шалканны биологларга биреп тикшертергә кирәк. Ни өчен, хөрмәтле академик? Микроорганизмнар булдаш беләсезме? Юк, аларны кайнар суда пешекләп тә юк итәргә була. Хикмәт башка нәрсәдә. Минемчә бу шалкан ашарга яраксыз. Мин сезне аңлап җитә алмыйм. Вакыт күчәре буйлап сикергәндә органик молекулаларның симметриясе алышынган булырга тиеш. Ягъни хәзерге заман спиральләре уңга таба бетерелгәннәр икән, бу шалканда алар сол спиральгә әйләнгәннәр. Хәлбуки андый тискәре молекулаларны безнең организм үзләштерә алмый. Минем молекулалар нишләгән? Сиңа курыкмаска мөмкин, Рашат. Курыкма. Тегендә һәм монда күчкәндә синең симметрия 2 тапкыр алышынган. Димәк, син элекке хәлеңә кайткансың. Мин бит анда күмәч ашаган идем. Менә бит малайлар. Ул күмәч сиңа тамчы да энергия бирмәгән булыр. Әйтәм җирле, бер тәме дә юк иде. Тәм тыю, тәм аермасы да ахыр чиктә молекулаларның төзелешенә кайтып кала. Ярый, егетләр, тикшерү шушының белән тәмам. Ләкин карагыз аны. Карьер тирәсенә рөхсәтсез килеп йөри күрмәгез. Бәләгездән баш аяк. Уйламаганда динозаврлар тырнагына барып эләгүгез. Сынау полигонында эшли торган бер лаборант Рашатларга кардәш тиешле кеше иде. Әле күптән түгел генә галимнәр органик спиральләрнең үзгәрешен Рашат эффекты дип атарга килешкәннәр. Бу яңалыкны ул әйтте. Рашатның шул чактагы шатлыгын күрсәгез иде сез. Академик Швид яңа тәҗрибә әзерли. Әгәр тәҗрибә уңышлы чыкса, вакыт сикереше кирегә таба түгел, бәлки алга, киләчәккә таба юнәлергә тиеш. Ул чагында киләчәк заманнарга күз салырга мөмкинлек булачак ди. Кем белә?